Шатланабыз сезнең белән дип язган. Сезнең поколение белән. Саулык, сәламәтлек сезгә. Үз яшен бирмәстәгәле Минҗамал Насыйбулла кызына сөйкемле, ак калфаклы, һәр сүзе сайын бүгенге матур тормышка шөкрана кылып торучы ак әби ул. Зихене әйбәт, 5 вакыт намазны калдырмый, әле дә тик утырып тормый, бакчада бу ел гына эшләми башладым дип шаярта. Озак яшәүчеләр нәселеннән ул. Апам да 92-дә үлде, әтием дә 90-да үлде. Чәйне куеп әле, үзем дә куям, малайым бар янымда, малайым карый бит инде. Ашны куеп чыга, барып, карап киләм. Үзем дә кайшагында инде, шунда булышам инде малайыма. Әниебез әти белән 7 бала тәрбияләп үстерделәр. Таләпчән дә булдылар, Кырыста булдылар вакытында. Без дә булышып, ярдәмләшеп яшибез хәзердә, Аллаһка шөкер. Сугыш башланганда аңа 10 яшь була. Шул чор яшь үсмерләре кебек үк барлык эшләрне башкарырга туры килә. Әнисенә ияреп, тары басуын утарга йөри. Бала булсакта әниләр баралар, бодайда утыйлар, битилгәр арышта утыйлар. Аннар тары утыйлар, ярталынан булса да, безгә ярталын булса да тары битәләр. Анда инде апам бар, әни бар, эштәреп барганнар да шунда. Акча үтәләр, акча бирмиш, шушы бер чәшкәнгә инде. Тормыш иптәше Минтахир белән 50 елдан артык бергә гомер кичерәләр, 7 бала тәрбияләп үстерәләр. Кайгылар да үзен читләп үтми. Минҗамал әби ирен бала югалту кайгысын кичерә. Язмыш сынаса да сыналмый ул. Бүген дә тормышны яратып яши. Күп санлы оныкларын һәм оныкчыкларын да шуңа өйрәтә Минҗамал Насыйбулла кызы.